Бүген дүшәмбе, әдимәк яңалыклар түгел тапшыруының яңа чыгарылышы вакыты. Күргәнегезчә, дуслар, мин бүген үзем генә Роберт кызганыч тапшыруда бүген катнашмаячак, ләкин мин аның өчен бер караганда шатланам да, чөнки ул лаеклы отпуск ялында. Мин аны хәерле юллар теләп Мәскәүгә җибәрдем инде. Сезгә дә ул үзенең кайнар сәламнарын Мәскәүдән юллый. Роберт, сиңа хәерле яллар. Син дә шушы минутларда бу тапшыруны карап утырасыңдыр. Бар да яхшы, киләсе чыгарылышны Алла берсә бергә яздырырбыз. Әлегә син рәхәтләнеп, ял итеп, яңа көч туплап кайт. Димәк, безнең кичә якшәмбедә Татарстан күләмендә яшьләр көне билгеләп үтелде. Ул безнең Казаныбызда да билгеле, башка шәһәрләрдә дә һәм район, авыл җирләрендә дә зур бәйрәм чаралары үтте. Әгәр дә сез күргән булсагыз, безнең төрле бәйрәм концертлары оештырылды инде. Социаль челтәрдә бу турыда бик күп яктыртылды. Һәм менә минем әйтәсе килгән бер чара ул Балташ районында узды. Зур-зум пати дип атала, күпләрегез ишеткәндер, күпләрегез инде күргәндер. Аның үзенчәлеге нидә? Быел ул 5нче тапкыр үткәрелде һәм әлеге чарада эстрадабызның топ җырчылары анда Азат Фазлыев, Лилия Хайруллина, Казан егетләре, Рафис Калимуллин һәм башка күп артистлар катнашып сәхнәдә ут уйнатты. Һәм тагы бер үзенчәлеге бу чарада, быелгы зур-зум патида зур бәлеш пешерделәр. Нәрсә дигән сүз ул? Моның өчен, бу бәлешне пешерү өчен махсус зур пич салдырганнар. Зур диаметры 1 метрдан да артык таба әзерләгәннәр һәм менә шул табада 72 килолы борай бәлеше пешергәннәр. Сез моны уйлап менә күз алдына китереп карый аласызмы? 72 килограммлы бәлеш бу гомумән Гиннес рекордлар китабына керә алырлык хәл, күренеш. Һәм нәрсә әйтәсем килә? Димәк, менә бу чарада Балташ халкы күңел ачып кына калмыйча, төрле матур концерт номерлары гына карамыйча, әле менә шундый безнең борай тәмле бәлештән дә авыз итә алган. Минем әйтәсе килгән сүзем, минем соклануым, менә әлеге чараның төп оештыручылары Балташ районындагы Зур-зум төркеме. Аларны да сез күпләрегез беләдер, бәлки алар белән инде эшләргә дә туры килгәндер, үзегезнең бәйрәмнәрегезгә дә аларны чакыргансыздыр. Шәп фотографлар, менә дигән видео төшерүчеләр нәкъ менә шушы төркемдә эшли һәм нәкъ менә алар үз тырышлыклары белән шушындый масштаблы, грандиоз чара оештырдылар. Димәк, менә мондай тырыш егетләр булганда, үз район халкы өчен матур бәйрәм ясарга тырышучылар булганда, бу беләсезме, бу бар тик сокландыра гына. Бу бит ул бәйрәм ясау бик җиңел генә әйтелә торган сүз, чынлыкта ул бәйрәм ясый башласаң, аның бит беләсезме, теге сәхнә кору өчен шөребеннән алып, зур концерт программасына кадәр, артистлар җыюына кадәр күпме эш бар анда. Шуңа күрә, Илнар Ранил, сезгә кайнар сәламемне җиткерәм. Сез молодцы, сезнең белән сокланам. Һәм алдагы эшләрегездә дә уңышлар телим. Сез, хөрмәтле тыңлаучылар, колагыгызга киртләп куегыз, зур-зум төркеме, рәхәтләнеп аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Ике кибетләре гомумән Россиядан китергә булган һәм безнең бит әле моңа кадәр өмет бар иде, ике ачылып, ул товарларны ала алырбыз дип уйлыйдык. Ләкин инде бетте, әлеге кибет гомумән илдән китәбез дигән карар кылган һәм үзенең булган продукциясен, кибетләрендә калган әйберләрен теге распродажа игълан итеп сатып бетерә икән. Бу сатып бетерү распродажа 1 июльдә төгәлләнергә тиеш дигән хәбәр бар. Моңа кадәр менә 27-сеннән алып сенә кадәр үз хезмәткәрләре арасында сатсалар товарларын, инде 1 июльдә онлайн рәвештә, онлайн кибетендә барча халык кирәкле товарларын кибеттә калган товарларын ала алачак. Шуңа күрә, әгәр дә Икеадан алынмый калган әйберләрегез булса, берсе көнне рәхәтләнеп аларның сайтларына кирип, кирәкле әйберләрегезне ала аласыз. Менә шундый яңалык, ни өчен мин бу турыда сезнең белән белешәм, чөнки минем дә әле аннан аласы берничә вакыт тиягем калган икән. Менә шулар. Чыгарылышыбызда күңелсез яңалык та бар.
Bu turda indi bütünüгүздө билейм, Ласковый май солисти Юрий Шатунов 48 yaşında вафат болду. Анын жүрөгү менен проблемалары булган эми. Һәм кызы әйтүенчә, сәламәтлеге белән булган проблемалары сәбәпле ул менә шушы якты дөнья белән хушлашты. Бик кызганыч. Аны күпләр яратып тыңлаган элек тә, без дә аның җырларын тыңлап үстек. Хәзер дә без аны бик яратып тыңлый идек. Кызганыч. Авыр туфрагы җиңел булсын һәм бездә бүтән төркемебез, бүтән Татарстан Ньюс каналы исеменнән туганнарның кайгысын уртаклашабыз. Дуслар, тагын бер шундый яңалык ишеттем әле мин, әйме Казанга керү түләүле булачак дигән. Бу турыда Рифкат Миниханов хәбәр иткән. Әгәр дә шәһәр үзәгенә барча кеше дә автобусларда гына йөрсә, бернинди дә бөкеләр булмас иде дип хәбәр итә ул. Ләкин менә шушы бөкеләр проблемасы шәһәр үзәгенә керүне һәм мин инде монда аңлыйм, гомумән шәһәр буенча йөрүне түләүле итәргә мөмкин дигән. Әлегә бу мәсьәләдә бөтен нюансларына да төгәл генә белеп бетерә алмадым, әйме шуңа күрә, ләкин менә шундый хәбәр барлыгын сезгә җиткереп куям. Менә шул. Дуслар, безнең җәйбез дәвам итә. Шул кадәр матур көннәр булды узган атнада. Менә бүген генә дүшәмбедә әзрәк яңгырлап тора, ләкин шулай да сулыш алырга бик рәхәт әле, әйме. Яңгыры да кирәк инде аның. Әгәр дә сез шушы җәй айларында вакытыгызны ничек үткәрергә белмисез икән, яисә берәр матур җиргә барып кайтасыгыз килә икән, мин сезне безнең Эрмитаж Казан үзәгенә чакырам. Анда безнең Фламандия сәнгате күргәзмәсе бара, әйме. Менә шул кадәр кызыклы күргәзмә, шул кадәр матур безнең картиналар анда тәкъдим ителгән. Һәм әлеге картиналар патшабикә Екатерина II-нең шәхси коллекциясеннән җыелган әсәрләр икән. Шуңа күрә без бу турда әгәр дә кызыксынсагыз, инде тапшыру төшереп, аны үзебезнең Татарстан Ньюс каналыбызга инде урнаштырдык. Һәм рәхәтләнеп кереп карый аласыз, һәм шуннан карап кызыгып Казан Эрмитаж үзәгенә дә барып кайта аласыз. Дуслар, әлегә менә шулар. Шундый эшләр, тора бара нишләр. Шушы урында хәзер безнең Роберт көлеп куер иде, әйме. Мин инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Һәм киләсе дүшәмбедә шушы ук вакытта, шушы ук урында инде Роберт белән бергә без сезне көтеп калабыз. Яхшы эш атнасы булсын. Сау булыгыз.